Китапханәләр кешеләрне белем, әдәби сәнгать, тарих, мәдәният һәм гади кешелек дөньясына кечкенәдән үк алып керәләр. Бернинди заманча технологияларда китап белән тере элемтәне алыштыра алмый. Китап китапханәнең нигезе. Ә китапханәне булдыручылар һәм яшәеше сагында торучылар ул китапханәчеләр. 27 май Гомумрусия китапханәләр һәм китапханә хезмәткәрләре көне. Китапханәче хезмәте тыйнак, әмма бик тә күркәм. Ул һөнәр тирән белемле булунуда, аралашып белү осталыгын да, сабырлык та таләп итә. Бүгенге заманда без кеше китап укымый дип зарланырга яратсак та, китап сөючеләр юк дип әйтергә һич телебез әйләнми. Безнең үзәкләштерелгән район китапханәсеннән кеше бер дә өзелми. Анда китап сөючеләр өчен барлык шартлар да тудырылган. Заманча актуаль темаларга туры китереп, китап күргәзмәләре эшләп килә. Берсеннән-берсе мавыктыргыч, кызыклы һәм файдалы очрашулар оештырылып, белешмәләр аша китапка мәхәббәт тәрбиялиләр. Централизованная библиотечная система Илижского района на сегодняшний день включает в себя 28 сельских филиалов, детскую районную модельную библиотеку и центральную районную библиотеку. Для центральной районной библиотеки 2021 год является особенным, потому что 45 лет назад она именно переехала в это здание. Это было новое, современное здание с новым книжным фондом, с новой красивой мебелью. И вот в течение почти полувека наш коллектив добросовестно трудился на благо народа, обслуживал читателей. И в том же режиме мы работаем и сегодня. И несмотря на то, что прошлый год был особенным, непростым, мы работали в системе самоизоляции, но нас это только подстегивало трудности. Мы придумали новые акции, новые мероприятия. Мы нашли новых своих читателей, новых почитателей книг и авторов. А в этом году мы уже работаем в полную силу, устраиваем презентации книг, встречи с авторами, выходим уже на республиканские уровни. От своего имени, от всей души хочу поздравить свой коллектив, всех библиотекарей с нашим профессиональным праздником. Желаю всем творческих успехов, новых открытий, новых начинаний. Дерзайте, не бойтесь ничего. Вы всегда найдете поддержку в моем лице, в лице администрации района. Желаю вам всем здоровья, благополучия в вашей семье. Всего хорошего. Китапханә серле дөнья булса, китапханәче шул серне шишергә ярдәм итүче. Аның эше күп кырлы. Кирәкле китапны табып бирүдән тыш, әледән-әле китап укучылар белән әдәби кичәләр, язучылар белән очрашулар да үткәрергә тиеш ул. Нәкъ бүген район үзәкләштерелгән китапханәсе бәйрәм уңаеннан тармак ветераннарын җыйды. Әдәби-музыкаль кичә барышында улар үзләренең хезмәт куйган вакытларына байкау ясады, хатирәләре белән бүлеште, котлаулар кабул итте. Чара чәй табыны белән тәмамланды. Хөрмәтле китапханәчеләр, әлеге тармакта эшләп хаклы ялга чыккан ветераннар, һөнәри бәйрәмегез белән ихлас котлыйбыз. Хезмәтегез, гасырлар дәвамында тупланган әдәби хазинаны саклауыгыз өчен рәхмәт сезгә. Барлык планнарыгыз, мотор фикерләрегез, кызыклы иҗади проектларыгыз тормышка ашсын. Сәламәтлек, иминлек, күтәренке кәеф, бәхет телибез. Китап, сүз кадерен белүче укучыларыгыз күп булсын.